Фатил Сафин кызыктырган иде. Соңгы вакытта Айгөлне ишек алдына бик чыгармаска тырышалар. Әле әтәч талый диләр, әле атаказ дип куркыталар. Шибиләр, каз бибиләр анда. Айгөлнең бик тә күрәсе, аларны кулына тотып карыйсы, алар белән уйныйсы килә. Ә чыгармагач, аксыл йомгак шибиләрне дә, сары йомшак бәбиләрне дә кулга алып булмый инде ул. Бүген аңа уйнап керергә рөхсәт иттеләр. Әнисе өй җыештыра. Айгөлнең җиң сызганып чиләккә таба килүен күргәч, аны уйнарга керергә чыгарып җибәрде. Койма буендагы челтәр тәрәзәле читлектә шибиләр ярма бөртекләре чепченеп йөргән булалар. Аларны читлектән бик чыгарыр иде Айгөл, ишек келәсенә буе җитми. Ярый, челтәр тәрәзәдән карап торсаң да кызык икән. Ул арада бакча артыннан кайтып килүче Мәликә әбисе күренде. Алъяпкыч итәге кайтырып тоткан Айгөлнең күргәне бар. Әбисе шибиләргә үлгән йолкып алып кайта шулай. Мәликә әбисе алып кайткан үләнне ләгәнгә салды да Айгөлгә һичнигә кагылмаска кушып, нәрсәдер алып чыгарга өйгә кереп китте.